Тормышны үзгәртү хакында сөйләшәбез. Шулай бер радио тыңлаучыбыз язган WhatsApp'ка. Мин гомер буе биюче булып йөрдем дигән. Һәм көннәрдән бер көнне эсемем белгечлеккә үземнең тормышымны 180 градуска үзгәрттем дигән. Тормышны үзгәртү ул бит әле эш өлкәсен генә алмаштыру түгел, үз-үзеңнән башларга кирәктер иң беренче үзгәрешләрне. Кемдер ябыга, кемдер чәчләрен кистерә. Инде озын булып үстергән чәчләрен кып-кыска итеп кистерүчеләр дә бар булса үзгәреш. Мөнәсәбәтләр беткәннән соң кызлар нигәдер чәчләрен кыркып аталар. Алай гына да түгел, берсендә әле күптән түгел генә чәч тарашханәдә сөйләшеп тордым. Бер шушы чәч тарашта эшләүче ханым, беләсеңме нәрсә ди? Һәр вакыт ди, мартның 10-сыннан алып, менә 2 атна дәвам итә ул ди. Кем генә килсә дә чолка кистригәл дип әйтә ди. Кызлар, менә шушы чолка чоры башланды ул ди. 2 атна дәвамында гомумән чолка кистермәгән кызлар да чолка кистерә башлыйлар ди. Һәм интернетта, социаль челтәрдә танышларымны карыйм, шуннан да үзгәрешләр нәкъ менә шул чолкадан башлана диярсең. Әзәзләп. Менә шундый үзгәрешләр дә бар, дуслар. Әгәр дә инде сезнең дә менә шундый тормышта кискен үзгәрешләр булган икән, язып юллый аласыз. Һәм кемнәрдер менә шуннан да тормышымны үзгәртергә уйладым, 20 килограмм авырлыгымны ташладым диючеләр дә бар. Бар. Фотоларында җибәрүчеләр бар безнең. Радио тыңлаучыларыбыз. Димәк, дуслар, языгыз шулай ук. Нәрсәләр сез үзгәрттегез? Ничек үзгәрттегез тормышыгызны? 897 85 55 91 5.